Чираттагы кытлау хатын шәшми-түкми укып китәсем килә. Бүген үзенең олы 85 яшьлек юбилеен Пенза өлкәсе Знаменское авылында туып үскән милләттәшебез Сәфәрова Рәшидә Алижан кызы каршылый. Ул гаиләдә көтеп алынган 4нче бала булып туа, дип башлана әлеге кытлау хаты. 3 улларыннан соң кыз тууы әлбәттә гаиләгә олы шатлык китерә. Ә инде 3 елдан соң тагын бер кыз, бер туган сеңлесе Рауза апа туган. Ишле гаиләдә балаларны туендырыр өчен әтиләре гомере буе каравылчы булып эшләгән, ә әниләре шул ук авылда спирт заводында хезмәт иткән. Әмма тату ишле гаиләнең бәхете озакка бармаган. Әтиләре спирт заводында тәртип бозучыларны тоткарлаган вакытта һәлак булган. Ялгыз калган 5 балалы анага билгеле авыр туры килә. Әмма шул чак бер туган Әбдрәшит абыйсы аңа ярдәм итә. Ул шул ук заводта шофер булып эшләгән. Тагын бер күңелсез хәбәр Бөек Ватан сугышы башлану аларның язмышына төшә. Шул чак гаилә тотрыгы булган абыйсы да фронтка китә. 1946 елда җиңү яулаганнан соң үз балаларын фронттан көтеп өлгермәгән әниләре дә кан йоктырудан үлеп китә. 2 кыз бала бер туган Адылша абзылары белән ялгыз калалар. Август айында өлкән абылары кайта, өйләнә һәм балаларны Уралга алып китә. Анда шахтада эшләргә дип ул карар кабул итә. Әмма кинодагы төсле анда да аларны бәла кайгылар шитләтеп үтми. Шахтада абыйсы үлә. Ә аның хатыны, әнисе һәм балаларны алып Маршанск шәһәренә күчеп китәләр. Билгеле, бу авыр вакытларда укырга мөмкинлек чыкмый. Барлыгы 5 сыйныфны гына тәмамлый безнең әниебез. Бары тик 1949 елда гына абылары Абдулла сугыштан кайта. Бишара сеңелләренә карап аларны балалар йортына бирергә дип уйлый. Тик өлкән абысының хатыны ризалык бирми. Шулай итеп, 7 кешедән торган зур гаиләләре белән алар Свердловск шәһәренә күчеп китәләр. Анда ул чак Мәрзия апалары 5 баласы белән яши була. Шушында күп балалы гаиләгә барак тибындагы торак бирелә. Гомер агышы туктамый. Абдулла абысы да өйләнә. Барысы да бергә яши башлыйлар. 1952 елда Рәшидә Алижановна паровоз депосына җыештыручы булып эшкә урнаша. Ә 18 яшь тулгач, карбид аппаратында заправщица булып хезмәт итә башлый. Шулара абылары Адылшаны да армияга алалар. Әниебез үзенең Мәрзия апасына күчеп килә. Шушында сеңлесе энесе белән кала. 1 елдан соң аларга вагончикта торак бирәләр. Юбиляршыбыз мәктәптә укыган сеңлесен үзенә алып китә. 3 ел шушы вагончикта яшиләр. Аннан Аллага шөкер бер бүлмәле коммуналь фатир алу бәхетенә ирешәләр. Әниебез эштән соң кичәләргә йөрдек дип еш искә ала. Һәм менә бер кичәдә матур, бидрә чәчле, солдат формасында егетне очрата. Бу Равил Тахир улы Сәфәров. Әле генә армиядан кайткан егет беренче мәхәббәткә әверелә. Пенза өлкәсе Евлейк авылыннан тумышы белән булган егет берничә көнгә генә юлдан апасы янында тукталып калган була бу чак. Әтиебез белән әниебез озак уйламый да, бер-берсенә гашык булып өйләнешергә карар кабул итәләр. Язылышалар һәм Евлейк авылына кайталар. Бу 1957 елның 16 декабрендә булган хәл. Биредә яшьләрне Равил абыйны үзен дә тәрбиягә генә алган үги ата-аналары көтә. 1 елдан соң яшь парның беренче уллары Марс туа. Әтиебез яшьлек чорында ис киткеч гармунчы, мандолинада бик яхшы уйный була. Хәзерге вакытта әлеге музыкаль кораллар гаиләбез реликвиялары булып саклана. Ә сәнгать һәм инструментларда уйнау осталыкларын уллары Наилга күчкән. 3 елдан соң шушы үги әти-әниләре дә кызганычка каршы вафат була. Әлеге сынау да аларның башына төшә. Шуннан соң әти-әниебез Азияга, Үзбекстанга, башка авыл кешеләре кебек үк акча эшләргә китәргә булалар. Анда әтинең 2 энесе яши була. Алар беренче вакытта нык ярдәм итә яшьләргә. Биредә исә икенче уллары Наил туа.
Авырлыктан курыкмаган әти-әни 2 эштә дә, 3 эштә дә эшләгәннәр. Туган якларына кайтып, әти-әниләренең хуҗалыгын яңадан күтәрү өчен нинди дә булса акча җыярга тырышканнар. 1966 елда яңадан туган якларына әйләнеп кайталар. Бар авыл халкы кебек үк хуҗалык алып баралар. Әтиебез исә авыл клубы мөдире булып эшли. Аның сәләте әлеге урында эшләргә бар мөмкинлекләр бирә. Әниебез башта сезонлы эшләрдә, аннары клубта кассир булып хезмәт иткән. Биредә шибәр кызы Зилә дөньяга туа. Хәзерге көндә 3 балалары да гаиләләре белән яшиләр. Өлкән уллары Марс Хвалынск шәһәрендә, хатыны Сания белән 2 балалары һәм 5 оныкларына шатланып торалар. Инде пенсияда. Икенче кече улы Наил һәм шулай ук хатыны Сания мөселман гаиләсендәге гыриф-гадәтләрен саклап, авылда әти-әниләре белән калалар. Менә 35 ел инде бер-берсенә ярдәм итеп яшиләр. Шатлыкта 2 улларын, хәзер инде оныкларын үстерделәр. Оныклары Рамил белән Радик бүген инде үзләре дә олы тормышта. Кызлары Зилә ире Әнвәр гаиләсе белән авылда яши. Аларның 2 уллары Альберт һәм Айратлары бар. Алар да инде үз гаиләләрен булдырдылар. Рәшидә Алижановна бәхетле кеше. Аның бүгенге көндә инде 6 оныкчыгы бар. Яраткан ирегенә янәшәсендә 1995 елдан бирле юк. Әмма балалары аны бик яраталар, хөрмәт итәләр. Шуңа күрә ул бер кайчан да ялгызлык тоймагандыр мөгаен. Әниебез бик сабыр хатын-кыз. 85 яшендә аек акыл һәм олы тәҗрибәгә ия булган шәхес. Ул бер кайчан да кешеләрне үпкәләтми, юк барны сөйләми, газеталар укый, телевизор карый, сәясәт белән кызыксына, бик күп дугалар укый. Күршеләре белән дә дус һәм тату яши. Иң якын күршебез Роза Абдуловна белән гаиләләре белән дуслаштылар. Хәсрәт һәм шатлыкны гомере буе уртаклаштылар. Хәзер иң якын дусты әлбәттә килене Сания апаның әнисе Гөлҗиһан Зариф кызы. Сания рәхмәт һәм хөрмәт белән хәзер үз кайнанасын, тормыш иптәше белән бергә тәрбияли. Барлык балалары, оныклары, оныкчыклары, кодагыйлары, туганнары һәм якыннары әниебезгә 100 яшькә кадәр ныклы сәламәтлек, тыныч тормыш, тән тынычлыгы, иман нуры белән тулы булып яшәргә телибез. Бәхетле булсын иде. Сөякләнгән назлы кулларыңны әнкәй бүген килә үбәсе. Ял ит инде. Авыр чаклар үтте диеп килә сиңа әйтәсе. Күпне күрдең газиз әниебез. Сәламәтлек булсын янәшә. Бары хөрмәт һәм мәхәббәт белән бала оныкларын гөлдәшә. Гомер юлың олы китап сыман. Бик катлаулы булган, бик авыр. Әмма ләкин шуңа карамастан син калгансың түзем һәм сабыр. Котлы булсын гүзәл юбилеең. 100 яшькәчә яшә бәхеттә. Хәле бездән әгәр килсә иде, без утыртыр идек тәхеткә. Иң изге теләкләр белән улың Марс Равилович, киленең Сания Мөхәррәмовна, улың Наил Равилович, киленең Сания Маратовна, кызың Зилә Равиловна, киявең Әнвәр Адельшевич, оныкларың Дамир, тормыш иптәше Надя, Ильмира, тормыш иптәше Рамил, Рамил, тормыш иптәше Юлия, Альберт, тормыш иптәше Юлия, Радик, тормыш иптәше Розалина, Айрат, тормыш иптәше Диана, оныкчаларың Наил, Юлия, Артур, Альберт, Милана, Руслан, Амира, Ясмина, Дамир, Амир, кодагыең Гөлҗиһан Зарифовна һәм улы Ринат Маратович. Хөрмәтле Рәшидә Алижановна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын.
каршы